hörmətli minəm Tuğan TV telekanalının seyredip topşurulan tamaşaçılarım. Bəğdə etkənşə yıl jürü 2022-23 proyektinin ikinci bölügi sizin üçün, sizin itibarға dostlar. Hamini konsertubasında ikinci bölügi Azaliya Raşitova, Ural Raşitovның motor, jırlı dueti bilen başlanıp gitti Qoraq Azaliya dostlar. Esketkiş sıqlanğış motor, talantlı gaile, tamaşaçılar sağınğan, жылы motor alqışlarını alarga şəlləmi bölə gitələr. Tuğan Tel, yıl jürü proyekti. Haminde bizden yaratkan tamaşaçılarımız. Akarlar üstünde bәхеткә төренеп, назларга күмелеп алынадык. Ул карлар күптәннән әйрәде югалды, актылар дәрьяга әйләнеп. Sizin qoşuğuzda hürmetli tamaşaçılar, Azali hem Ural Raşitovlar, bik kurkam gayle, talantlı gayle, hayırlı kişiler sizge hem biz sizni kutluybuz yeniden bir jingüğüz bilen. Hayırlı kişiler, hayırlı kişiyi. Rahmet. Onday diplomlar indi Ural Raşitovның studiyasında. Nice disteleyen diplomlar elenip tura indi, Allah'a şükür. Her birisinin öz urunu var, her birisi özüne bir tarihli şılay vet. Her birisi özüne göre kadirli, tarihli, öz urunu var. 30 yıl boyuna sahnede nice sonap qararga kerak diplomlarını şulayda. Sonağanı yok dürüst etkende. Amine Sahneye şehir altından şükür Xudayım, rahmet Xudayım, bir şey Xudayım kişiye şatlık gitterige şaqqına, işimni ko'rsatarga deb şulay etib chiqsang, bismillah deb. Barsa da yaxşı bulayım. Ural Kamil, diplomlarınızdan ilgişigi yoktur bilmeysiz de. Amine jırlarınızın sonunu bilesiniz bugünkü günde? Jırlarının sonunu bilmem, diplomның da sonağan yok, jırlarının da sonağan yok. Мен білем, çünkü мен РАО-ға, Российское авторское обществоға жырларын регистрация өткеріп, договорлар түзіп, артистлар білен, шундай іш білен шүгілленем. Hem de былтыр сонағанда 400-ге якын жыры бар иде. Это можно вырезать, это можно вырезать. Yok indi, nişik indi şunday natija. O bit sizin talantınız, o bit sizin oңышыгыз, o bit sizin gailagizning ortaq oңышы деп айтасым килә. Чөнки Azaliya qanatlandırып durmasayımı, Azaliya күп кенә мәсьәләләрне үзе чишмәсә, Ural Kamil улына авыр булыр иҗат итү, шулай бит? Килешәсезме? Килешәм, куда денешься, килешәм инде. Azaliya sizin музыгыздыр дип тә уйлыйм инде мин. Үч балагызның әнисе дә шулай бит? Шулай. Әміне Азалия, Ural Raşitov тыныш кына, жайлы гына көй иҗат итсен, сүзләр иҗат итсен өчен гаиләдә нәрсә булырга тиеш? Син кайда булырга тиешсең? Балалар нәрсә эшләргә тиеш? Мен өйдә булырга тиешмен, әлбәттә. Беренчедән, һәм инде балалар шым гына йөрергә тиешләрдер инде. Аның үзенең этажы бар. Безнең үзебезнең шәхсиебез дә Подвалда үзенең целый этажы бар. Шунда бикләнәдә берсен кертми, шунда эшләп утыра. Без инде шым гына йөрибез. Шулаймы? Шулай иҗат кешесенә чынлап та иҗат итер өчен тынычлык кирәк инде ул. Ана йөрмиләр шул. Бер шатыр йөриләр төстә әйткәндә. Унсы бит инде үзе бер бәхет Ural Kamil улы. 3 бала ничек шым гына утырсын инде? Аларның исән сау йөрү үзе бер бәхет, шулай бит. Әйе, киләләр дә шакылдылар. Үзе бер бәхет инде. Папа, я кушать хочу. Папа, я это хочу. Балалар тәрбияләгәндә сезгә иң авыры нәрсә? Менә хәзерге заман, әйме? Хәзер балалар телефонда утыра. Менә шушы яклар белән сез ничек көрәшәсез? 3 бала әти, әнисе буларак хәзерге гаиләләргә нинди киңәшләр бирәсез сез? Дөрес тәрбия киңәшләре. Аларга барыбер җылылык кирәк. Алар нәрсәдә утыра? Китап укысынмы, планшетта утырамы, компьютерда барыбер алар йөгереп килә дә аларга сөйеп алырга, аркасынан сөйеп алырга җылылык кирәк. Времени дөрестә әйткәндә. Шул җитә кеше булып үсәргә. Күненә 5-6 мәртәбә әйтергә кирәк. Яратабыз дип. Менә безнең бәләкәй улыбыз йөгереп килә дә, мамочка, я тебя люблю. Папа, я тебя люблю дип. Шулай дип үбеп яратып ала. Яратырга. Жылы булырга, күңел белән яратырга, назлы булырга һәм мәхәббәттә үстерергә, шулай бит иң дөресе. Чынлап та рәхмәт сезгә, Рашитовлар гаиләсе. Сезнең каршыгызда булды, дуслар. Ел жыры 2022-23 тантанасының тағы да бір җиңүчесе Лев Кулушев үзенең бер җылы сүз әйтәле дигән җыры белән. Әйе, хәерле көннәр, хөрмәтле, кадерле
телевизор караучыларыбыз. Сезгә зур рәхмәт инде, что смотрите нас, поддерживаете, һәм туган телгә зур рәхмәт инде. Әлбәттә. Үзеңә рәхмәт Лев, булганың өчен, шундый матур җырларың өчен. Менә шушы җыр үзеңнең дә шәхсән күңелемә якын, синең әйме, син бер җылы сүз әйтә. Тормышта Лев, җылы сүзләрне тормыш иптәшенә, гомумән якыннарына еш әйтәме икән? Ну, не всегда, но для своего зрителя не жалко. Но будем стараться, чтобы и дома также были эти слова. Менә син йомшак булсын өчен, шул җылы сүзләрне ешрак әйтсен өчен, синең өчен нәрсә эшләргә тиешләрсең ул? Самое главное, чтобы была человечность и доброта в людях. Самое главное, не предавать своих. Демәк, сиңа тугры булсалар, сиңа кешеләр гел әйбәт мөгамәләдә булса, син ул җылы сүзләрне аларга шулай ук кайтаваз рәвешендә кайтарасың, шулай бит? Әйе, әлбәттә. Киләчәккә нинди планнар, Лев? Иҗади яклап, иҗат өлкәсендә. Ну, без инде гастрольләрдә көн сайын. Вот вырвались сегодня сюда на песню года, ел жырына. Рәхмәт чакырганыгыз өчен, туган телләр. Рәхмәт үзеңә. Лев Кулышев булды сезнең каршыгызда. Бик әйбәт концерт. Уңышлар сезгә ел җыры проекты. Матур җырлар. Без беренче мәртәбә килдек бу концертка. Сезне гел телевизорда гына күргәнек. Бик шатбыз, мондый нык матур. Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз, бер вакытта да. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Азалия Вәлиева һәм аның диючеләре, аларның канатлары һәм аларның астында без. Әйе, менә шаматур тизешеп бастык без. Бәйрәм белән сезне котлыйбыз, Азалия. Янәдән бер җиңүегез белән. Рәхмәт зур Туган тел телеканалына. Мотлак рәвештә Туган телдән аерылмагыз. Ошонлай зурлаганыгыз өчен зур рәхмәт. Алла бирсә, бергә зур проектларда уртак булырга язсын. Зур рәхмәт, уңышлар сезгә. Рәхмәт, изге теләкләрегез өчен без дә сезне тәбрик итәбез. Һәм инде әлбәттә сораулар да биреп китәсе килә, Азалия форсаттан файдаланып. Сез күбесенчә Башкортстандамы, Татарстандамы? Әле соңгы көннәре менә Башкортстанда минем гастрольләр бара. Күптән түгел Казанда үземнең беренче шәхсән концертымны биреп кайттым. Нинди нәтиҗәләр менә шушы үзегезнең беренче шәхсән концерттан соң? Нинди хаталар, нинди ялгышулар, нинди уңышлар? Әле нинди зур хаталар бардыр дип уйламыйм, чөнки концерттан соң халык басып торып афарин дип кычкыруы минем өчен ул күз яшына хәтлем барып җитте. Зур рәхмәт. Әмма мин Башкортстан кызы инде. Ничек кенә булмасын, Казанны да һәм Башкортстанны да икесендә Алла бирсә алып барачакмын. Ни өчен сез үзегезнең шәхсән концертыгызны беренчеләрдән булып Татарстанда, Казанда оештырырга булдыгыз? Минем дустым Гүзәлия, композитор, барысы да белә бит инде. Ул инде мине әйдәне, Азалия әйдәмендә хәзер озак еллар җырлап йөрисең. Җиткән сиңа солянкалар үзеңнең концертыңда эшләде. Ул әйдәне һәм аңа мең рәхмәтләрем. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma, yalnızını utlarına yandırma. Seni kaldırma, yatlarına kaldırma, yalnızını utlarına yandırma. Beni kaldırma. Туган тел телеканалының ел җыры проекты гөрләп дәвам итә, дуслар. Берсеннән-берсе матур танылган җырчылар һәм аларның шундый да матур искиткеч популяр җырлары яңгырый бүген безнең Яшьләр сараенда. Тамашачылар рәхәтләнеп, ләззәтләнеп, шундый матур җырмың дәрьясында бер дулкында алар белән тибрәләләр. Искиткеч матур күңелле бәйрәм тантана итә, дуслар. Туган тел телеканалы ел җыры проекты. Мең яшә! Минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син
кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз жан гына. Казанга алып барып җиткерер өчен ныгытып куя Илназ. Алла. Син бик булдыклы. Туган телгә. Бик булдыклы гаилә башлыгыдыр сез, әйме Илназ? Менә бит дипломда да шундый сыпырдыгыз, ныгытып куйдыгыз, беркеттегез. Соң инде аның тегешерепләрен үзем беркетмәсәм, ишекләрен үзем ясамасам, аннары күрше капаслар ияләшергә может. Аллаһка шөкер. Хуҗалыкта оста. Малайларга да яхшы тәрбия бирә. Уңдым. Әйе, субханалла, күсимәсен, мин инде үземдә сезне күзәтәм, әйме? Сез Илназдан уңдыгыз гүзәл, Илназ гүзәлдән бик уңды. Ул үш. Сәламәт эш малайны. Белмим, бәлкем башка кеше алып кайтып биргән булыр, но гүзәл алып кайтып биргәч инде мин тагы да теге күкләргә учарым, но түшәмишәйдә. Илназ әлбәттә бик соклангыч, әйме? Әмма дә ләкин сез беләсезме, иратлар, алар бик күп энергияны алалар. Менә 4 ират безнең гүзәл затыбыз гүзәл янәшәсендә, әйме? Гүзәл кайларга барып ял итәсез? Ничек менә сез шушы 4 иратның мәшәкатьләреннән, аларның шушы энергетикаларыннан тулулану чараларын кайлардан эзләп табасыз? Аның иң энергетика барып ала торган җире мин белән мунча. Әйе, мунча, чыннан да мунчаны бик яратабыз. Энергияны килгәндә инде мин ничек ял итәм? Менә мәсәлән, бүген 2 генә чыгып киттек юлда. Бер кеше кымачауламый, сүзне дә бүлдермәй, рәхәтләнеп сөйләшеп барабыз. Уже ниндидер ял минем өчен, әйме? Бераз гына булса. Дөнья мәшәкатьләренә арынып әйбит. Инде тагын спа процедураларга барасың, үзеңне карарга кирәк инде. Бер үзең бердән бер хатын кыз булгач бит инде алар матурлыкны сразу күрә җегетләр. Аннан кызлар белән ял итеп әзрәк теге чистарынып кайтабыз, энергия белән бүлешеп. Энергия белән бүлешеп, яңадан сагынып кайтабыз өйгә. Менә шулай. Менә шулай чыгып китәргә, балаларны хәт бераз гына булса да теге караштырып торырга әби бабайларга бик зур рәхмәт. Балаларны караштырып тора, без инде менә шулай итеп, икәү генә үзебезгә кичкенә генә бер романтика ясарга Уфага булса да чыгып китәбез. Особенно туган телгә. Ешрак чакырыгыз, без шулай романтика ясарга чыгып китәргә сәбәп була. Гүзәл Идрисов белән Илназ Бакка шак кына гаилә мәшәкатьләреннән ял теләсәгез, дуслар, һәм инде без телеканаллар, димәк, сезне чакырырга тиешбез проектларга ешрак. Ярый. Зарлана түгел, бу просто бер шатлыклы ни генә, бүлешү генә. Әйе, әлбәттә. Балаларыгыз үтә дә талантлы. Әле шушы көннәрдә генә, шушы елда гына күпме җиңүләргә алар лаек булдылар. Бу әлбәттә сезнең уртак нәтиҗә, шулай бит. Ничә уен корамалы бар ул сезнең өйдә, сер итеп кенә әйтегез әле миңа. Дөресен әйткәндә, ул бер 6-7 курай, бер 7-8 баян, гармон, тальян барсы бергә инде шунда. Аннар хаман җыялар. Әле бәрмә уен кораллары да бар. Булай теге счетын әйтә алмыйм. Но хайран, үй тулды инде. Әле минем фортепиано да бар әле. Бу гаиләне читтән генә күзәтеп торырга ничәгә хәтлек уен кораллар. Әле бер юлы берничәү дә уйнарга мөмкиндер. Әйбәт иш балагыз да уйный белгәч. Бөтенесе дә уйныйлар. Бөтенесендә әле берсен куялар. Аллаһ шөкер, менә иртәнге җидә башана, җыкларыннан тору ятканчы 10-11гә хәтле инде. Әле фатирыбыз белән торабыз. Фатирда тормыйбыз. Безне күптән куып чыгарырлар. Или может үзләре чыгып киткән булырлар. Күршеләр. Рәхмәт шундый үзегезнең гаилә серләрегез белән әйме матур шундый бәхетле уңышларыгыз белән бүлешкәнегез өчен. Һәм инде ел җыры 2022-23 шундый матур итеп тантана итеп без сезне бу бәйрәмдә күрүебезгә шатбыз һәм сезнең безнең проектка булган теләкләрегез. Әлбәттә инде Туган тел телеканалына, оештыручыларга, җитәкчеләренә шундый матур бәйрәмне оештырган өчен артистлар өчен генә түгел, менә халык өчен шулай бит инде. Артистлар белән әлбәттә безнең күрешү үзе бер тагын бер гомер дигәндәй аралашабыз, күптән күрешмәгән кешеләр белән, артистлар белән, коллегалар белән күрештек. Шуңа күрә соңгысы булмасын, ел дәвамында тагы да зурдан зур уңышларга сезгә дә, безгә дә, килек проектларга да ирешергә насыйп итсен. Шуңа күрә Туган телгә зурдан зур уңышлар һәм озын гомерләр телибез. Шуннан да бик бар яктан да бик яхшы әзерләнгән концертлар, Туган тел оештырган. Һәр вакыт шәйләр белән каршы алалар, шунысы сөендерә. Аннары ул сәхнә бизәлешләре, ул инде макияж, прическа дисеңне барсы да кергән, бик таләпчән итеп оештырылган бөтен нәрсә, уйланылган. Рәхмәт чәчкәләргә, шундый дипломнарга. Без һәр вакыт әзер. Уфа тамашачы ул супер, ул бер кайда кабатланмаган тамашачы. Туган тел молодец. Бик матур концертка килдек, шул хәтле күңелебез булып утыра. Бөтен артистлар да ошый. Рәхмәт сезгә, сиңа Розочка, рәхмәт. Мин синнән сөеклем булырмын, син көтеп алган. Мин синнән зур сөрем булырмын, хыялландырган.
Мен сенің бергенен болармын да, көрермін ан бақытқа. Яратып, туймаслық тең ярың болармын ғұмырға. Havalarda безнең язмышлар кушы. Ел жыры проекттің тағы да бір бизәге біздің қонағыбыз, жеңушібіз Айлин. Хайырлы кечләр бәйрәм белән сезне. Хайырлы кечләр, рәхмәт, сезне дә бәйрәм белән. Біз енді Айлин сезнең образыгызны, күлмәгегезне байдан бирле күзәтәбез әйме. Ничекләр генә сез моның белән чыгыш ясарсыз микән? Бераз борчылдыкта. Гомумән бу күлмәкнең масса күләмен үлчәп карамадыгызмы? Ничә килограмм икән ул? Минем кебек 49 уйлыйм. Шулайдыр, бик җиңелләрдән түгелдер мондай күлмәк белән чыгыш ясавы, шулай бит? Җиңелләрдән түгел, чынлап та әйтәм. Һәм әйтергә кирәк, биючеләр белән биегәндә ул тагы да икеләтә җаваплы. Алар сезнең күлмәгегезнең артына баса күрмәсеннәр дип тә борчылырга урын бар бит әле, шулай бит? Бар инде әзрәк. Ярый, чынлап та бик матур образ, бик матур күлмәк, бик матур талантлы безнең Айлин һәм аның күп чәчәк гөлләмәләре. Сезнең димәк Уфада тамашачыларыгыз бар? Әлбәттә бар, мин бит Уфа кызы. Әйдәгез, без тамашачыларга сезне якланрак таныштырып китик әле. Уфа кызы, Татарстанда турып иҗат итәсез, шулай бит? Әйе, минем анда гаиләм. Минем анда йортым бит инде. Һәм иҗат сезнең төп шөгылегезме? Минем бизнесым бар. Иҗат минем күңел өчен, дөресен әйткәндә. Әмма яраткан шөгылем. Иҗатта сезгә иң авыры нәрсә? Вакыт. Бөтен нәрсәне өлгерергә кирәк. Хәзер бигрәк тә вакыт тиз уза, шулай бит? Хатын кызга бигрәк тә гаиләсенә дә өлгерергә кирәк, эшендә дә, яраткан эшендә дә. Сез менә өлгерер өчен нәрсәләр эшлисез? Ярдәмчеләргә киләм инде. Бәбиләрем дә бар бит инде. Димәк, сезнең балаларыгызның караучы ярдәмчеләрегез бар әйме? Өйегезне җыштыручы ярдәмчегез дә бардыр әле? Әлбәттә бар, рәхмәт. Рәхмәт аларга. Шулай ярдәм итеп, мине аңлаган өчен беренчедән. Айлинның киләчәктә кем белән дуэт җырлыйсы килә икән? Кем белән килә икән? Рөстәм Гизатуллин белән. Рөстәм? Әйе. Җырлыйсыгыз килә? Ярый. Әле үзе беләме соң Рөстәм сезнең аның белән җырлыйсы киләсегезне? Әле белмим. Без Рөстәмгә сер итеп кенә әйтербез, сезнең аның белән җырларга теләвегезне ярыймы? Ярар. Тормыш авыр дибез, зарланабыз, зарланырга бармы сәбәбе? Бар да җитә, хәтта артып кала, туктагач гомер сәгате. Марат Шайбаков шулай үзенең чыгышын бик матур итеп башкарды, дуслар. Тамашачылар сагынган, гомумән һәрбер җырчыны шул хәтле сагынып, шундый тәмле итеп каршы алалар, шундый матур итеп узаталар. Рәхмәт сезгә, чынлап та Уфа тамашачысы. Сез үзегез җылы, үзегез шундый шәп, дәртле. Ә инде җырчылар да бит безнең Туган тел телеканалының проектларына иң-иңнәре генә чакырыла. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Республикасының атказанган артисты Марат Шайбаков үзенең чыгышы белән тамашачыларны куандырды. Дәррәү алкышлар, чәчәк гөлләмәләр һәм әлбәттә ел җыры проектының дипломы аның кулында балкып тора. Марат абый, сез канәгатьме бүген? Как же, русча әйткәндә, ничек канәгать булмыйсың шундый безнең Уфабызның матур тамашачы белән очраштыруга, һәм инде Туган тел телеканалының хезмәткәрләре белән очрашуга ничек канәгатьме? Шундый матур алкышлар, матур халык, шундый матур бүләкләр, дипломнар биргәч инде күккә очып китәргә була, беләсеңме? Шул хәтле шатмын. Марат абый, белүебезчә бит әле сез Мәдәният сарае директоры булып та эшлисез. Аллага шөкер, менә инде теге пандемияда эшсез ятканда эшләп киткән идем. Чөтә ушап китте үземә дә. Бүгенге көнгә хәтлем эшләп ятам, Аллага шөкер. Хәзер теге яшьтә бара дигәндәй стажда кирәк. Гел җырлап йөреп кенә дә булмый. Шуңа күрә гастрольләрдә да эшләйбез, анда да эшләйбез, монда да эшләйбез. Һәм сезгә бит инде кеше белән эшләргә кирәк, коллективны тотарга кирәк, әйе бит.
Авырмы менә хәзерге заманда кешеләр белән эшләү, аларны оештыру, аларның холыкларына яраклашу? Ну, ул кеше белән эшләү бер вакытта да җиңел түгел, если честно әйткәндә. Ну, өйрәнәсең инде, теге без гомер буе гастрольләрдә йөргәч, документация эше дә бик күп, шуңа күрә башыңа төшсә, теге өйрәнәсең. Нет хорошей жизни запоешь дип әйтә Салазакей, шуның шикелле барысына да өйрәнәсең. Гомумән сез бик сабыр, түзем кешедер әйбит тормышта. Ну, булай нормальный, сабыр, ну, тиз кызып та китәм, тиз. Кызганда сезне ничек сүндерәләр? Мин 5 минуттан үзем әйтәм. Тынычланам. Сезгә ул 5 минут эчендә тотыныргамы, тотынмаскамы? Яхшырак ничек? Лучше дәшмәскә. Түзеп кенә читтән генә күзәтергә, үзегез 5 минуттан мен кире бетә ул. Тиз кызам, тиз сүнәм дип әйтте. Барыбер дә шулай кызган мизгелләрдә, кеше рәнҗеткән, кеше үпкәләткән мизгелләр булса, сез гафу үтенәсезме? Әйе. Андый гадәт бар. Ничек инде? Менә була бит шулай да, кешегә катырак әйтеп китсәң, теге соңдан үлем мен, вроде бер ней. Ошыланда ахыр гафу итәргә кирәк дип. Үзегез ашуны озак саклыйсызмы? Юк. Эшемдәге тышымда диләр бит әле. Әйе, шундый ул. Үзе гади, үзе рәхәт, үзе халыкчан безнең Марат Шайбаков. Рәхмәт. Туган тел телеканалы Ел җыры проекты. Һәм инде сезнең бу проектка теләкләрегез тагын өстәлсен әле. Туган тел телеканалы шушы проектына уңышлар телим. Инде 2 елда булсын, 5 елда, 10 елда, 20 елда biz картайганча эшләгез, ярамы? Алла берсә. Амин. Шулай булсын. Зур рәхмәт. Алла, рәхмәт ясын. Рәхмәт бик зур. Туган тел каналын чын күңелдән туган көне белән тәбриклим. Яңадан яңа үрләргә менәргә насыйп булсын. Күп иттереп тамашачылар телим, тугры тамашачылар телим. Инде туган телдә эшләүчеләргә исәнлек телим. Яңа проектлар эшләсеннәр. Яңадан яңа матур концертлар ясасыннар. Һәм инде без инде җырчылар бүтән күңелләребезне биреп, җырлар яздырыбыз. Һәм инде туган тел каналы аша сезгә җиткерербез. Туган тел каналын туган көнең белән сине. Yüreğimde yaralanır, hatalardı dağın kabaklanır. Hıyaldarım, ümitlerim yuka sıktı. Zinhar tutatığın vakıtı. Qaytarıqın gel birge bulgan bugün bəxtli saatı. Nazgül Utuzova һәм без яраткан Рөстәм Гиззатуллин. Рәхим итеп бүләкләрегезне кабул итегез. Шулай ук Туган тел телеканалыннан Ел җыры 2022-2023 дипломы һәм гөлләмәләр һезнең өчен котлайбыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда шулай ук өр-яңа матур дуэт. Ул инде Башкортстанның халык артисты Рөстәм Гиззатуллин һәм инде Голос проектында катнашкан безнең талантлы җырчы кызыбыз Назгөл Утузова. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Хәерле кич. Рөстәм, сез инде безнең продюсер буларак да танылган кеше буларак, әйме, бу сезнең иҗат җимешегезме, сезнең укучыгызмы? Ничек сез бергә матур дуэт булдырга булдыгыз? Был проект касандыр яшьлек шоу БДРС фестивале өчен эшләнгән был ел һәм бүгенге көндә лә без Назгөл белән иҗади бәйләнештә һәр вакыт аралашып торабыз. Бүгенге көндә уның йырларын әле яңа йыр эшләмәгән, ләкин киләсәктә бәлки яңа йырда килеп сыгыр.
Сезгә ничек соң Рөстәм Гыйсатуллин белән хезмәттәшлек итүе? Үзе алдында әйтегез әле, авырмы, кыенмы? С ним работать очень легко, учитывая то, что это мой кумир с детства, я росла на его песнях. Для меня это было таким шоковой новостью, что для меня сам Рустам Гыйсатуллин будет писать песню, а еще и дуэтную. Искиткеч, ой, рәхәт, бүтән кызларга көнләшкәндер инде, әйме? Ну, аны һәм белмәйм. Илемәгәр шундай яшь булуына карамастан профессиональ ярсы менән ундай дуэт эшләү, әлбиттә, ул зур шатлык. Безнең Башкортстаныбызда яшь ярсылар тимәк үсә, киләсәге бар. Башкорт эстрадаһының шуның өчен Назгөлгә зур рәхмәт һәм иҗади уңышлар теләйм. Бүгенге көндә, Рөстәм, сез бит инде хәзер иҗатка ниндидер дәрәҗәдә нокта куйдыгыз, әйме? Бүгенге көндә сез гомумән нәрсә белән шөгыльләнәсез? Ысынлап та, кайһы бер кешеләр аңлап бетмәгән, мин теге концертларда менә шулай сыгыш яһаем, сакыру буенча. Инде менә гастрольләрдә кызганычка каршы йөрмәйм, чөнки мин күбрәк хәзер студиялар эшләйм, продюсерлык белән шөгыльләнәм, йырдар иҗат итәм, аранжировкалар эшләйм, һәм менә Башкортстан, Татарстан йырсылары күп кенә минең йырдарды башкаралар. Шуның өчен эш күп, Аллага шөкер, минең өчен кайгырмагыз. Рәхмәт. Әле без сезне шушындай солянка концертларында Алла бирсә көтеп калабыз һәм күрүебезгә һәрвакыт сезне шиксез шатбыз. Ә сезнең яшь җырчы буларак планнарыгыз киләчәккә, өметләрегез, хыялларыгыз? Конечно, хотелось бы очень много своих песен писать и себя представлять как уже артиста, как свои сольные песни и так далее. Надеюсь, Рустам агай мне в этом поможет. Алла бирсә, все будет. Рәхмәт. Һәм инде безнең бүгенге шушындай матур проектка сез нинди теләкләр җиткерер идегез? Ел йөрі проектына зур рәхмәт, менә безнең был дуэтты шулай баһалап, безне сакырганга. Киләсәктә лә ел йөрі проектында матур-матур хиттар яңгыраһын, Туган тел каналының караучылары күбрәк булһын. Һәм инде Башкортстан, Татарстандагы йырсылар һезнең каналыгы аша күбрәк үзләренең йырдарын тамашачыларга yetkirib торганнар. Я хочу пожелать всем тем, кто моего возраста, чтобы они верили в свои мечты, и все возможно. И я сегодня на сцене со своим кумиром, а завтра вы, поэтому все будет хорошо. Спасибо. Рахмет. Супер сүзләр, теләкләр булды. Рәхмәт. Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру ел җыры проекты. Кулга кулна биреп үттем чакрымнарны. Ясlar бүләк итеп җиңеп салканнарны. Күреләрдә өмет тамам диеп тора. Якты йөрәкләргә мохтаҗ бүген дөнья. Сезнең каршыгызда Татарстан Республикасының атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Эльмира, менә тагы да бәхетлерәк, тагы да уңышлырак булсын өчен нәрсәләр өстендә кемнәр белән эшли икән бүгенге көндә? Беренчедән мин әни. Шуңа күрә бөтен җырларда мин хәзер икенче төрле итеп хис итәм, җырлыйм, сизәм. Һәм инде минем командам бар, минем музыкантларым Казандагы яңа җырлар яздырабыз, дуэтлар. Миңа бәхетле булырга өчен мин бәхетле. Аллага шөкер, бөтен кеше сау сәламәт, дөнья тынычлыгын телим һәрбер кешегә. Ә менә ничек уйлыйсыз, Эльмира? Сез шулай ук бер үзенә бер айрым бер дөнья планета итеп кабул итәм инде мин сезне, әйме, дөрес аңлагыз. Менә уңышлы булыр өчен, бәхетле хатын-кыз булыр өчен, дөрес әни булыр өчен, әйме? Ниндидер бала чактан килгән мизгелләр шушыларга йогынты ясыймы? Әлбәттә ясый, чөнки миңа калса, беренчедән төп нигез безнең гаиләдән тора инде. Мин әти-әниемә бик зур рәхмәтлемен. Минем дәвәтиемә, дәвәниемә мәрхүмнәр инде. Әмма ләкин алар миңа бик күп көч бирделәр, бик күп мәхәббәт һәм мин эшкә бик оста. Кайбер вакытны ялкау да булам инде. Әмма ләкин мин менә бөтен эшне җиренә җиткереп эшли торган кыз, менә ул гаиләдән инде чыккан әйбер. Һәм сез үзегез дә, Аллаһы боерса, бүгенге көндә таң кабатлап әйтеп китәсебез килә инде. Эльмира Калимуллинаның улы Муратка 6 ай һәм шундый ук тәрбия бирәсегезгә. Сезгә нинди тәрбия бирделәр? Шундый ук тәрбия бирәсегез киләме? Әллә инде заманча үзгәрешләр кертәр идегезме? Үзгәрешләр бар инде, чөнки замана безнең инде бик үзгәрә, бик тиз бара вакыт һәм иң мөһиме мәхәббәт һәм игътибар. Тормыш иптәшегез сезгә мәхәббәтне, игътибарны тиешле
дәрәҗәдә җиткерәме? Тиешле. Балкып торган бәхетле күзләреннән аңлашыла Эльмира Галимуллина бүгенге көндә. Аллага шөкер, күзләр тимәсен, бик бәхетле хатын-кыз шулай бит. Амин, амин. Әйе, мин шул моментка гел Аллага рәхмәт әйтәм, шуңа күрә әйтәләр бит инде бәхет тынычлыкны ярата дип. Шуңа күрә мин менә бу кагыйдәне белеп, Аллаһка рәхмәт әйтеп кенә шулай итеп яшим. Эльмира Галимуллина безнең ел җыры проектының зауыклы кунагы һәм сезнең Эльмира безнең каналыбызга һәм бу проектка нинди теләкләр җиткерер идегез? Сезнең теләкләрегез? Беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки шундый матур бүген көн, шундый музыка бәйрәме. Сезгә матур җырлар, яңа ачышлар, артистлар һәм инде тагын да шатлыклы минутта күрешергә насыйп булсын. Туган тел телеканалының Йылдызлар вакыты проектының авторы һәм алып баручысы Азалия Рашитова. Шулай ук безнең Азалия Туган тел телеканалыннан ел йыры 2022-2023 дипломы һәм матур гөлләмәләр белән бүләкләнә. Дибез. Рәхмәт, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә шулай дәрәү итеп җыелышып килгәнегез өчен, безнең белән, Туган тел телеканалы белән һәр вакытта бергә булганыгыз өчен рәхмәт. Һәм инде Йылдызлар вакыты тапшыруы инде ничә еллар атна сайын чыга. Мин шиксез рәхмәтлемен тамашачыларыбызга. Мин шиксез рәхмәтлемен Туган тел телеканалының хезмәткәрләренә. Алкышлыйбыз. Aylarım gül senin yanında. Özledim, özledim seni, sen kalgan burmalı yollarda. Min hem sen hem min. Bu dünyada var bizgende. Sen hem min hem sen. Күз тимәсен безнең сөюгә. Ел җыры проекты 2022-2023 тантанасын һәрвакыттагыча югары дәрәҗәдә үзенең зауыклы чыгышы белән тамамлады безнең яраткан легенда жырчыбыз Айдар Гани улы Галимов. Бәйрәм белән сезне котлыйбыз сезне. Мин сезне котлыйм. Рәхмәт. Сезнең шулай ук чәчәкләрегез һәм дипломыгыз бар. Әнә алып кына тордылар. Безнең тамашачылар аптырамасыннар. Сездә дә шундый лаеклы диплом. Рәхмәт сезгә безнең проектларыбызга һәрвакыт шундый вакыт бүлеп, котлап китергә вакыт тапканыгыз өчен Айдар абый. Һәм сезнең бу проектка киләчәгенә аның нинди әйтер сүзләрегез, теләкләрегез булыр иде? Проект кызыклы инде, көтелмәгән, хәтта дөресен әйткәндә ел җыры, шундый проектлар алар теге елның азагында була. Монда көтмәгәндә февраль азагында. Минем өчен тагында матуррак, кадерлерәк. Без аны махсус сезнең туган көн алдыннан эшләдек бит. Мин инде шулай дип кабул иттем. Дөресен әйткәндә, атамны саклаучылар көненә Булат Барамов, Союз. Алып баручы теге хокукында. Килештердең син? Килештер, прекрасный ведущий. Бүтән җиргә дә өлгерә. Итеп куярга була монда. Бүтән җиргә дә өлгерә Булат Байрамов. Шулай һәр вакыт нидер экспериментлар кирәк. Һәр вакыт эзләнергә кирәк. Менә мин бу проектны ана шул эзләнүнең бер адымы, бер мизгеле дип әйтер идем. Шуңа күрә киләчәген аның вакыт күрсәтер. Бүгенгесе бик матур булды дип уйлыйм. Рәхмәт матур фикерләрегез өчен, шундый бәягез өчен. Айдар Гани улы, сез бит үзегез дә инде ничә ел дәврендә иҗаттасыз, әйме? Үзегезнең дәвамчыларыгыз итеп, гомумән менә үзегезнең шундый шәхсән проект оештырырга идея, уй теләкләрегез булганы булмадымы? Һәр вакыт уйлыйсың бит инде әле иртәрәк дип, соңрак булыр әле дисең. Әле иртә бит әле бит әле барсы алда дип уйлыйсың. Юк, андый проектларны да уйларга вакыт җиткәндер. Мин һәр вакыт нинди башкадыр проектларга катнашып, ничектер үземнең ниндидер өлешемне кертергә тырыштым.
Кем белә, чынлапта рәхмәт фикер өчен, рәхмәт тәкъдим өчен, чынлапта үзеңнең ниндидер проектны уйлап чыгарып, аны бәлки традиция дәрәҗәсенә җиткерергә насыйп булсын дип әйтәсем. Вакыт җиткәндер дип уйлыйм. Кемдер ул соң булмасын. Соң булмасын. Сез бик яхшы һәм сыйфатлы булдырырыгыз, сез бит үзегезгә талапчан кешесез. Кешеләргә дә шулай бит. Гомумән һәр кеше үзенчә инде, һәр кеше үзенчә талапчан дип уйлыйм. Мин талапчанрак, теге талапчан түгел дип әйтү дә дөрес булмас. Һәр кешенең үзенең дөрестлеге, үзенең урыны, үзенең законнары. Шулай. Һәм үзегезнең шундый, үзегезгә булган талапчанлыгыгыз белән, кешеләргә булган шундый мөнәсәбәтегез белән, сезнең белемегез белән, сезнең тәҗрибәгез белән әле без Айдар Гани улының шәхсән проектларын көтеп калабыз һәм булуларын телибез. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Тыныч кына яшәп ятадыр, Роза, менә сезнең аркада хәзер нәрсәдер уйларга туры киләчәк, һәм ниндидер проект уйлап чыгарга туры киләчәк. Ул шатлык кына, ул ниндидер хыял булсын, ул ниндидер максат булсын. Шул максатларга ирешергә, ул хыялларны тормышка ашырырга мөмкинчелекләр булсын. Илләр тыныч булсын. Мин шуны телим. Әле һаманда сәхнәләрдән кызулык бөркеп тора. Залдан да шулай ук дуслар, тамашачыларның алкышларыннан калган җылы кызу энергетика бөркелеп тора. Чөнки ел җыры 2022-23 югары дәрәҗәдә сыйфатлы, зауыклы, бик шәп узды. Чөнки без әйтергә кирәк инде, Туган тел телеканалы сезнең өчен һәр вакытта да барсы да яхшы булсын дигән девиз белән эшлибез, башкарабыз. Һәм инде мин шушы мизгелләрдә Сәри итеп тапшыруның авторы һәм алып баручысы сау булашам. Сезгә һәр вакыттагыча күңел төрләремнән чыккан иң изге теләкләремне җиткереп калам, дусларым. Һәр вакыт җыр-моң белән бергә булыгыз. Һәр вакыт сезнең күңелләрегездә илһам, саф хисләр, матур уйлар һәм инде һәр эшләгән эшлегез хәерле, имин булсын. Сезне яратып кочаклап, Роза Хәйруллина.